Эфирда Татарстан хәбәрләре программасының төп чыгарылышы студияда Фәнис Камал, хәерле кич. Габдулла Тукайга Чиләбедә ачылган һәйкәл Татарстанга зур хөрмәт билгесе. Бүген Рөстәм Миңнеханов шулай дип белдерде. Бу шәһәргә президент эш сәфәре белән килде. Сын күренекле шәхес истәлеген мәңгеләштерүгә түгел, төрле милләт халыклары арасында дустана мөнәсәбәтләр билгесе булып торачак. Ачылыш тантанасында өлкә губернаторы Алексей Текслер дә катнаша. Моннан тыш ике төбәк арасында хезмәттәшлек турында килешүдә имзалана. Сегодня каждый окрылен каким-то светлым чувством. Габдулла Тукайга һәйкәл шәһәр үзәгеннән ерак түгел Яңа скверга куелган. Бүген аны ачу тантанасында Чиләбе татарлары да, Татарстан делегациясе дә катнаша. Бөтен татар халкы өчен зур вакыйга. Менә шундай матур һәйкәл Чиләбе шәһәрендә килеп чыкты. Ул безнең республикабызның 100 еллыгы белән дә бәйле. Ул бүгенге безнең килешүгә кул куюга да бәйле. Чиләбедә 180 мең татар яши, алар өчен мәдәниятне һәм телне саклау мөһим ди Рөстәм Миңнеханов. Монда һәйкәл юктан гына барлыкка килми. 1912 елда Тукай бу өлкәгә килгән була. Памятник великому поэту. Без бик шагыйрьгә һәйкәл ачабыз, аның биографиясендә безнең өлкә белән бәйле шыр булганга шатланабыз. Көньяк Урал халкы күп милләтле дустана, без дуслыкны бәялибез. Авторлары татар шагыйренең образында, аның иҗатының бөеклегендә чагылдырырга тырышкан кебек, сынның берничә варианты карала, фикерләр төрле була. Нәтиҗәдә менә шундый 2 метрлы бронза сын коела. Несколько возвышенный образ, то есть все-таки он определенный период он был достаточно таким модником, то есть хоть он жил достаточно бедно, но пытался соответствовать моде того времени. И поэтому есть фотографии, где он с шикарным бантом. Һәйкәлне күреп илһамланган кунаклар Тукайның шигырьләрен яттан сөйләде. Бик матур бер җәйге көн. Өстәл янында бер сабый, ян тәрәзә каршысында итәгедәсен карый. Рөстәм Миңнеханов белән Алексей Текслер татар шагыйре, Советлар Союзы герое Муса Җәлил һәйкәленә дә чәчәк салды. Рухи гына түгел, икътисади юнәлешендә барлыйлар. Президент турба чыгару заводында булды. Завод территориясендә үк күргәзмә дә оештырылган иде. Монда Алабугада чыгарылган Ford Transit микроавтобуслары Чиләбе Урал техникасын тәкъдим итә. Гөлнар Сайфетдинова, Яңа гасыр каналы. Соңгы көннәрнең төп темасы коронавирус хроникасы белән дәвам итәбез. Ковид диагнозы соңгы тәүлектә 26 татарстанлыга куелды. Кичәге күрсәткеч белән чагыштырганда бер кешегә күбрәк. Авыручылар барысы да өйдә дәвалана, күбесе Казаннан. Ил буенча исә бүген 8945 яңа очрак ачыкланган. Алдагы тәүлек белән чагыштырганда 470 кешегә күбрәк дигән сүз. Шуны да билгеләп үтү кирәк, июнь уртасыннан бирле бу иң зур сон. Авыру юктыручыларның 3тән 1 диярлек Мәскәүдә 2500 кеше. Башка төбәкләр арасында вирусны иң күп юктыручылар Ростов өлкәсендә 205 кеше, Түбән Новгородта 186 һәм Самарда 112. Республика клиник хастаханәсендә ковид юктыручылары өчен өстәмә бүлектә ачылачак. Ул иртәгә эшли башларга тиеш. Анда коронавирус диагнозы куелган кешеләрнең башка төр авыруларын да дәваларга тиеш булалар. Әлегә бүлек 200 кешегә исәпләнгән. Шул ук вакытта РКБ гадәттәгечә эшен дәвам итәчәк. Это прежде всего делается для... Бу беренче чиратта йогышлы чирләр хастаханәсенә ярдәм буларак ясала. Монда хирургия, травматология, гинекология, акушерлык юнәлеше кебек махсуслашкан ярдәм күрсәтеләчәк. Бүген республика шәһәрләрендә хукук сакчылары битлек кимәүчеләренә тикшерүне дәвам итте. Әлбәттә, уллары кеше күп йөри торган урыннар, ягъни кибе, дарухана, җәмәгать транспортында булды. Тикшерүнең беренче сәгате үк Татарстан халкының үз сәламәтлегенә салкын каравын күрсәтте. Әлмәт үзәгендәге зур кибетләрнең берсе бу. Сәгать иртәнге 9, кешенең күп чагы. Ну, без марттан башлап инде маска киеп йөрибез, перчатка да киеп йөрибез. Сокланабыз. Икешендә саклый башлыйк. Ярты сәгать эчендә без битлек кимәгән бер кешене дә очратмадык. Соңыннан ачыкланганча, ишек төбендә сак хезмәте бар икән. Битлексез килүчеләргә аны бушлай тараталар. Бездә бөтен кеше маска кия, без үзебездә маска киябез, бушка маска бирәбез. Бу инде күршедәге башка сәүдә үзәге, монда хәл икенчерәк. Менә әлеге ир-егетләр битлексез килеш зал буенча йөри. Битлек тикшерүчеләрне күргәч кенә табыла. Мен оныттым просто. Ешмай онытасызмы, кимисезме? Yok, былай постоянно киебем. Что-то задумался, да, кіріп кеттім. Икенче ирнең кесәсендә дә битлек табылмады. Подзабыл. А у вас есть маска в кармане? Нет, дома забыл.
Алар хукук бузучы санала, шуңа күрә полиция беркетмә төзи. Иртәгә полиция бүлегенә килергә тиешләр. Штраф күләме 1 меңнән алып 30 мең сумга кадәр. Без тикшерүчеләр белән башка сәүдә күңел ачу үзәгенә күчәбез. Эш сәгате булса да, монда да кеше күп. 2 адым атламадык, хукук сакчылары бер ирне туктатты. И в маске мы пришли и... Без битлектән килгән идек. Менә кибеттә эшне бетереп чыктык. 1 секундка гына салган идем. Киеп өлгермәдем. Тимәүчеләр бар, алар каядыр 10-15% инде. Без алар белән сөйләшәбез, аңлатабыз, киегез дип кидерергә тырышабыз. Алайда коронавирусның җитдилеген аңлаучылар күбрәк. Һәр вакыт Москвада йөрим. Үзеңне сакларга, кешене дә сакларга. Ширләде 2 ай. Хәзер менә шул маска белән гелдирем инде. Бүген Әлмәттә 40 хезмәткәр төрле урыннарны тикшерде. Җәмәгать транспортында да йөрделәр. Онда да битлексез баручылар табылды. Ни өчен маскагызны салдыгыз? Гел шушлай Роспотребнадзор таләпләрен үтәмисезме? Пандемия башланганнан бирле Әлмәт хукук сакчылары 5 меңнән артык беркетмә төзгән, аларның 300 юридик затларга һәм оешмаларга. Битлек кию буенча тикшерүләр хәзер көчәячәк. Беренче чиратта үзеңнең сәламәтлегең өчен Роспотребнадзор таләпләрен үтәргә кирәк. Әлмәттән Филиза Хәмидуллина, Ирек Хәбибуллин, Яңа гасыр каналы. Көннең башка яңалыклары белән дәвам итәбез. 10 чакрымнан артык йөгереп, киртәләр аша узасы аннан катлаулы физик күнегүләр, иң ахырда рингта чыгып сугышырга кирәк. Казан читендәге хәрби полигонда ішкі эшләр хезмәтендәге махсус отрядлардагы хезмәткәрләр ОМОН, Росгвардия вәкилләре арасында үзенчәлекле ярыш үтте. Җиңүчегә кубок түгел, краб билеты бирәләр. Уң якта аталар, сул якта шартлаталар, алда куе төтен һәм киртәләр. Махсус хезмәттәге тәртип сакчылары арасындагы ярыш марш-бросоктан башланды. 10 километр араны хәрби киемнән, бронежилет, каска киеп, автомат атып йөгерергә кирәк. 20 килограммнан артык өстәмә авырлык дигән сүз. Финишка килеп җитүгә күп катлы йортны штурм белән алалар. Аннан соң автомат чистарталар. Андрей Филимонов бу ярышка Димитровградтан килгән. Силы всегда остаются с нами. Куе төтен, березлексез автоматтан аткан тавышлар һәм хәрбиләрчә шау-шу. Әлеге күренешне беренче тапкыр күргән кешеләр ярыш дип түгел, чын мәгънәсендә хәрби бәрелеш дип уйларга мөмкин. Чынлыкта исә монда чын ир-егетләрне, чын тәртип сакчыларын шундый шартларда сыналар. Аларның батырлыгын сезгә күрсәтү өчен безгә дә менә шундый катлаулы шартларны узарга туры килә. Раз, опустились, на 2 поднялись. Раз! Дороги, отойдите все! Инструкторлар һәммәсе дә краб беретлы. Ягъни алар барсы да бу сынауны узган. Махсус хезмәттә булгач, йөзләрен күрсәтергә ярамый. Кычкырулар махсус, ул приближенный к боевым условиям. Шуңа күрә кем дә бу әйберне припинать итми. Шуңа күрә һәрбер хәрби эшче шушы моментны аңлый. 6 этап бер туктаусыз дәвам итә. Краб төсендәге берет иясе булу махсус хезмәткәрләр өчен аерым дәрәҗә һәм җаваплылык. Стремится сдать на краб берет. Краб берет алган кешегә мөнәсәбәт тә башка төрле була. Андыйларга ихтирам зур. Ул зур осталык һәм бик югары физик әзерлектә булуны таләп итә. Монда ярышның Татарстанда 11 ел узганы булмаган. Бу сынаудан төшеп калып берничә тапкыр катнашучылар да бар. Беркемгә дә искәрмәй. Көндәлек эш инде ул. Шул көндәлек эшләр монда күрсәтелә. Моральные качества, чтобы не сломаться. Иң катлаулысы рингтагы сугыш. 10 километр йөгереп, авыр физик күнегүләрдән соң егетләрнең күбесе тәҗрибәле инструкторларга каршы тора алмый. Нәтиҗәдә 7 катнашучы гына краб береткәргә лаеклы дип табылды. Лаеш районыннан Илдар Сафиуллин, Марат Зайдуллин, Яңа гасыр каналы. Кеше яшәмәгән квадрат метрлар өчен түләтәләр. Казанның Салих Батыев урамындагы йортта яшәүче Рөстәм Хәбибуллин торак инспекциясенә шундый проблема белән мөрәҗәгать итте. Бүген әлеге оешма, Роспотребнадзор, прокуратура һәм социаль яклау хезмәткәрләре белән берлектә өлкәннәр көне уңайнан ачык ишекләр көнен үткәрде. Управляющая компания «Уют Плюс» прибавляет квадратные метры жилых помещений. Рөстәм Хәбибуллин Казанның Салих Батыев урамы 9-нчы йортта яши. Аңа хезмәт күрсәтүче «Уют Плюс» идарәче оешма өстәмә квадрат метрлар өчен түләтә ди инде 4 ел дәвамында.
В 2,5. Мин 2,5-3 тапкырга артыграк түлим. Җылылык өчен түләү графасында 4,000 язылган. Ә минем 66 квадрат метрлы фатир өчен нибары 900 сум гына чыгарга тиеш. Йортның барлык фатир хуҗалары файдалана торган гомум мәйданын зурайтканнар. 3000 квадрат метр өстәлгән, аскы катта урнашкан кибетләр мәйданында кушканнар дип шикләнә. Менә ул Салих Батыев урамы 9-нчы йорт. Аның беренче катында чыннан да кибетләр һәм шәхси оешмалар урнашкан. Биредә барлыгы 108 фатир һәм аның хуҗаларына килгән счет фактурага карасаң, алар үзләре яшәгән фатир өчен генә түгел, ә менә шушы кулланылмаган мәйданнар өчен түлиләр булып чыга. Иногда выхожу из квартиры и смотрю, вот здесь я кровать поставлю, например, потому что как бы это мое же получается. Әлеге йортта яшәүче башка фатир хуҗаларыннан сорадык. Вы думаете, что платите за юрлиц, которые на первых этажах? Ну, возможно, что-то делится. Система такая у управляющей компании, чтобы усреднить всем плату за тепло. Неважно, ты там считаешь по индивидуальным приборам учета или у тебя идет по каким-то там нормативам. А вы как-то обращались в управляющую компанию? А что только обращаться? Уж обращались тоже. Әлеге йорт өчен җаваплы идарәче компаниядә безгә квадрат метрларны беркемдә истәп язмый дип әйттеләр. Йортта яшәүчеләр үзләре файдаланган гомум мәйданнар өчен түли. Тиеш түләргә башкышка, чердакларга, подвал помещениега. То есть кеше я кергәч подъездга, ул же керми, анда суык түгел бит как урамда. Анда торалар батареялар или калориферлар, которые кирәк җылытырга. Без самостоятельно даже счетламыбыз. Без просто программага кертәбез показания приборларны учета общедомовойларны. Бухгалтерлар самостоятельно ниндидер изменения кертә алмыйлар бөтенләй. Коммуналь хезмәтләр өчен түләү белән бәйле мондый каршылыклар шактый күп. Әмма бүген ачык ишекләр көненә килүчеләр аз иде. Каждый день проводим такие. Без бу эшне көндә алып барабыз. 3 айга 2 тапкыр профильле оешмалар катнашында шундый ачык ишекләр көнен үткәрәбез. Бу мөһим, чөнки милек хуҗаларын һәр вакыт ниндидер проблемалар борчый. Көн сайын кайнар линияга 25 мөрәҗәгать килә. Алга таба тикшерү үткәрү өчен Рөстәм Хәбибуллинга йортның техник паспорты белән дәүләт рак инспекциясенә мөрәҗәгать итәргә куштылар. Хәер, аның бармаган урыны калмаган инде. Шуңа ул кабат Конституция судына мөрәҗәгать итәргә җыена. Айгөл Бәдретдинова, Алмаз Зиядинов, Яңа Гасыр каналы. Дәүләт заказы буенча контрактларның саны да, суммасы да арты, ә менә анда катнашучылар саны исә кими. Бүген эшмәкәрлек өлкәсендә ришвәтчелек белән көрәш буенча иҗтимагый үзәк утырышында моның сәбәпләрен дә өйрәнделәр. Монда ачыкланганча, дәүләт заказы аеруча кече һәм урта эшмәкәрлеккә аслыга башлаган икән. Дәүләт заказлары белән бәйле сорауларны ачыктан-ачык хәл итү өчен беренче тапкыр гына җыелмыйлар монда белгечләр, эшмәкәрләр, дәүләт хезмәткәрләре. Бу районнан килгән Тахир Газизовның үз борчуы эшмәкәр пассажирлар йөртү белән шөгыльләнгән була. Ул үз районында рейслар башкару өчен аукционда җиңә, ләкин Буа хакимияте аның хезмәтеннән баш тарта. Бүген залда хакимият вәкиле дә бар, әмма ул ни өчен контракттан баш тартуларын аңлатырга теләмәде. Рамиз Гыйваддинов бу мәсьәлә буенча прокуратурага мөрәҗәгать иткән була инде. Тикшерүче орган район җитәкчелегенә эшмәкәргә заказны кайтару буенча күрсәтмә бирә. Прокуратурада әйтте, предписание бар. Шуңа күрә без уполномоченныйга хәзер бу вопросларны бирәбез дә, сорыйбыз, нигә прокурорның предписаниесен үтәмәгәннәр. Исполком. Безнең эшмәкәр жалоба биргән, ул аның ягында инде дөрестлек дип. Гомумән соңгы елларда дәүләт сатып алуларында кече һәм урта эшмәкәрлекнең өлеше кимегән. 2019 елда гына ул 34%-ка төшә. Бу нәрсәне аңлата. Эшмәкәрләр күпләп аукционда катнашса, бәяне төшерү мөмкин булыр һәм бюджет акчасы да янга калыр иде. Мы, кстати, делаем некоторые. Без шундый нәтиҗә ясадык. Экономияләү кимүгә бара. Бу кече һәм урта эшмәкәрләрнең дәүләт сатып алуларында катнашмавына бәйле. Бүген ачыкланган тагын бер проблема электрон сәүдә мәйданчыкларына керү өчен түләргә туры килә диләр. Гадәттә безнең илдә барлык шикаятьләр ике төргә бүленә: аз бирәләр һәм күп алалар. Әйдәгез ул вакытта бизнес өчен салымнар һәм кредитлар буенча процентларны да гамәлдән чыгарыйк инде. Бүген очрашуда берничә мисалны карадылар. Башка районнарда дәүләт сатып алулары буенча эш ничек бара? Экспертный группасы төзелгән. Шул группа безнең ел сайын берничә районга чыгып сорауны өйрәнә. Бүген күтәрелгән мәсьәләләрне махсус төркем хәл итәчәк, ә монда очрашу тагын бер айдан узарга тиеш. Руслан Хусайнов, Владимир Гурьянов, Яңа Гасыр каналы. Татарстанда җинаятьчелек 10%-ка артканы. Башкортстан белән бер рәттән безнең төбәктә ришвәтчелек эшләре дә күбәйгән. Сәбәбе нәрсәдә соң? Бу хакта Реальное время сайтында укыгыз.
Бүгін халыкара өлкәннәр көне Рөстәм Миннеханов бу уңайдан яшьләребезгә мөрәҗәгать итте. Олы яшьтәге туганнарыгызның хәлен белеп, акыллы киңәшләре өчен рәхмәтегезне җиткерегез дип яза ул Instagram битендә. Минем исемнән өлкәннәргә, әти-әниләргә һәм әби-бабайларга исәнлек, саулык, бәхетле һәм озын гомер теләгез дип тә өсти. Кто в этом океане технологий, во времена фейстайма и ватсапа, любовь ко встречам не сумел унять. И научил нас помнить те мгновения, что теплым светом отразятся в нас опять. Өлкәннәргә хөкүмәт исеменнән премьер Алексей Песошин мөрәҗәгать итте. Эшкә тугрылык, туган җиргә шиксез мәхәббәтегез ярдәмендә республика бүгенге уңышларына иреште. Россиянең башка төбәкләре арасында алдынгы урынга чыкты. Ничек кенә авыр һәм катлаулы булмасын, сез беркайчан да туган илегез һәм аның мөмкинлекләрендә шикләнмәдегез, өмет һәм ышаныч белән алга карадыгыз һәм безне дә шуңа өйрәттегез диле аның мөрәҗәгатендә. Татарстанның яңа конституция һәм җәмәгать судьялары билгеле булды. Оларга тоныклыклы Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин тапшырды. Конституция суды составының яртысы диярлек яңарган. 4 яңа судья арасында балалар хукугын яклау буенча элекке вәкаләтле вәкил Гүзәл Удачина да бар. Бүген Татарстанда 190 җәмәгать хөкемдары эшли. Быел аларның биналарын төзекләндерүгә 146 миллион сум акча бүленгән. Татарстанлы тантаналы төстә узган чарада парламент башлыгы Конституция суды үзенең лаеклы урынын алды, гадел хөкем эше алып бара дип тә белдерде. Прошедшие 20 лет показали востребованность и профессионализм судей всех уровней, и Конституционного суда, и общей юрисдикции, и мировых судей. Ваша деятельность и решения напрямую связаны с судьбами сотен, я бы сказал, десятков сотен людей. Татар кешесе өчен сөйнечле хәбәр. Бүген Татарстанның 100 мәчетендә татар телен өйрәтә башладылар. Мондый дәресләр 3нче ел рәттән уздырыла. Аларга 1300 кеше укып чыккан инде. Быелгы курсларның яңалыгы хәзер татар тарихы да укытыла. Дәресләрнең башка үзенчәлекләре турында тулырак Илгиз Шәкүров. Монда татар хәрефләрен өйрәнүдән башлыйлар. Сәгадәт Хәмитова Магнитогорскида туып үскән. Гомер буе туган телдә сөйләшергә хыялландым ди. Бүген беренче генә дәрес, ә ул инде яңа татарча сүзләр белә. Очень хотела выучить татарский язык, именно вот адабият. Я научилась вот бик зур рәхмәт. Татар теле курслары Татарстанның 100 мәчетендә ачылды. Укулар бушлай, дәресләр көннең төрле вакытында уза. Үзебезнең татар теленең тарихын беләсем килә. Каян килеп чыккан ул? Анасын без менә өйрәнсәк, без бит үзебезнең балаларга да әйтәләбез. Аныкларны да өйрәтәләбез. Дәресләр татар телен башлап өйрәнүчеләр өчен Россия Ислам институты тарафыннан әзерләнгән дәреслекләр буенча укыйлар. Программа барлык мәчеттә дә бер төрле. Шулай да һәр укучыга аерым игътибар бирелә. Белем дәрәҗәсен ошыкларга кирәк башта. Аның белән әңгәмә үткәрергә кирәк башта. Аңа нәрсә җитми икән ошыкларга кирәк. Елдан башлап татар теле курсларында Татарстан һәм ислам тарихы да өйрәнеләчәк. Мәсәлән, әлеге мәчетнең исеме Хузайфа булуын күпләр белсә дә, Хузайфаның кем икәнен әйтә алмыйлар. Ә менә курсларга йөрүчеләр Хузайфаның пәйгамбәрнең сахабаларының берсе булуын инде аңлаячак. Республика мәчетләрендә татар телен 2018 елдан укыталар. 3 ел эчендә 1300 кеше белем алган, кайсы динне тотуларына карамастан. 40% катнаш гаиләләрдән чыккан кешеләр. Аларның я әтисе, әнисе башка милләттән, 20% башка милләт вәкилләре, нигездә руслар, һәм 40% татарлар. 2021 ел Татарстанда туган тел һәм халыклар бердәмлеге елы дип игълан ителде. Татар телен белергә теләүчеләр күбрәк булса, бирдә сөенәләр генә. Курсларга язылыр өчен якын тирәдә урнашкан мәчеткә мөрәҗәгать итәргә кирәк. Кызыксынучылар мәгълүматны Татарстан Диния нәзарәте сайтында да таба ала. Илгиз Шәкүров, Ренат Сафин, Яңа Гасыр каналы. Бүген Казанда безнең җыр иҗат лабораториясендә туган өр-яңа татар җырлары яңгырый, авторлар һәм композиторлар 32 җыр иҗат иткән. Бүген белгечләр сайлап алган 20се инде тамашачы хозурына чыгарыла. Яңа җырларны беренчеләрдән булып ишетү бәхетенә минем хезмәттәшем Динә Хисаметдинова ия. Динә, әлеге җырлар чыннан да татар эстрадасында популяр булып китәрме һәм белгечләр нәрсә ди? Хәерле кич,
Хөрмәтле коллегалар, бу җырлар иң беренче чиратта бездә әле мәгънәле сүзләр язучы авторлар, күңелгә ятышлы җырлар җырлаучы композиторлар бар. Һәм инде әлбәттә уникаль тавыш әһелләре бар дигән сүз, димәк әле татар җырының киләчәге бар һәм якты дигәнне аңлата бу. Хәзерге минутларда концертның кызган чагы һәм инде чираттагы җырчыны көтәләр. Монда инде әлбәттә Тинчурин театрының оркестры да чыгыш ясады. Бүген җырларны, бу өр-яңа җырларны Филус Каһиров, Эльмира Калимуллина, Алина Шәрифҗанова, Айгөл Хәйри, Илнар Миранов кебек танылган артистлар башкара. Инде монда катнашучыларның һәрберсе өчен әлеге конкурста катнашу гомумән үзеңнең өлешен кертү бик зур дәрәҗә. Әйдәгез барлык фикерләрне һәм инде кечкенә генә татар моңының өр-яңа татар җырының бер өлешен тыңлап үтик. Мин бик дулкынланам. Бу җырны без инде яздырдык һәм киләсе айда ул Алаберса радиостанцияларда чыгачак. Һәм мин аны бик яраттым. Менә сез күрәсез, әлеге минутларда сәхнәдә Илнар Мөхәддинов өр-яңа җыр белән чыгыш ясый. Әлбәттә, бу җырны әле бер кеше дә ишетмәгән. Бу премьера дияргә мөмкин һәм әлеге җыр, әлеге артистның инде репертуарында калачак. Гомумән алганда, безнең җыр лабораториясе катнашучылары һәм инде оештыручылары моның белән генә шикләнеп калырга җыенмый. Һәм инде әлбәттә киләчәктә мондый матур җырлар, мондый матур моңнар, яңа татар җырлары ишәер һәм инде тамашачыны шатландырыр дип өметләнәбез. Әлегә шулар, Фәнис. Рәхмәт, Динә. Турыдан-туры эфирда минем хезмәттәшем Динә Хисаметдинова иде. Бүгенгә менә шундый хәбәрләр, уңышлар сезгә һәм әлбәттә Яңа гасыр каналында гына калыгыз. Исәнмесез, эфирда һава торышы чыгарылышы. Иңлексезнең игътибарыгызга файдалы мәгълүмат. Данил Мастер белән бергә барлык нечкәлекләрне исәпкә алып, җиренә җиткереп эшләнелгән аш бүлмәсе ясагыз. Кухняның 3D проекты китереп бирү һәм урнаштыру бүлеккә. Казан шәһәре Восстание урамы 23-нче йорт, телефон 2-167-166. Данил Мастерга һәр клиент кадерле. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк көнчыгыш, Бөгелмә, Баулы, Ознакайда иртәдән кичкә кадәр аяз һава саклана. Көнбатыштан килгән җылы атмосфера фронты тәэсирендә республикабызда көндезге температура күтәрелә, явым-төшемнәр юк диярлек. Төньяк көнчыгышта температура 19 градус. Татарстанның төньягы Әгерҗе, Минзәлә, Менделеевста көн сүрелә, явым-төшемнәрсез. Әбиләр шуагы атна ахырына кадәр дәвам итә дип фаразлый синоптиклар. Төньяк көнбатыш, Арча, Кукмара, Балтачта иртәнге сәгатьләрдә көн аяз булса да, көннең икенче яртысында болытлы һава көтелә. Көньяк көнбатыш, Болгар, Буа, Чүпрәлдә көн кояшлы, җылы һәм явым-төшемнәрсез булачак. Татарстанның Үзәк районнары, Чистай, Әлмәт, Мамадышта һава шартлары уңай саклана, җил көньяктан уртача тизлектә исә. Көндә чыккан кояшның кадре бетә ди халык мәкальләрендә. Шуңа күрә болытлы салкын көннәрдә матурлыкны күрергә бер сәбәп кенә булсын иде. Сезнең игътибарыгызга тагын бер файдалы мәгълүмат. Доктор Оз федераль җилтәр медицина үзәге авыртусыз һәм операциясыз умыртка баганасы һәм бунар белән булган проблемаларны хәл итүдә ярдәм итә. 12 ел дәвамында клиника табиблары ярдәмендә Россиянең 10 шәһәрендә 39 меңгә якын очрак операциядән башка ярдәм ителгән. Артрит, артроз, бүсер, операция. Тукта! Соңгы чиккә бармагыз. Умыртка баганасы һәм буыннар авыртуы вакытында доктор Остка ашыгыгыз. Иң куркыныч терәк хәрәкәт аппараты авыруларын биредә операциясыз һәм протезларсыз дәвалыйлар. Өр-яңа җиһазлар һәм дәвалау схемалары. Доктор Ост 12 ел эчендә 39 меңнән күбрәк операция ясау карары гамәлдән чыгарылды. Что, накипело? Да нет. Забудьте о накипи. Гейзер Макс работает в 6 раз дольше обычных фильтров. Гейзер Макс фильтры суны йомшарту өчен кулланыла. Ул гадәти фильтрларга караганда суны юшкыныннан 6 тапкырга яхшырак чистарта. Чистартылган суда табигый минераллар һәм файдалы микроэлементлар кальций, магний, калий саклана.
Башкалабыз Казанда алмашынучан булытлы һава 22 градуска кадәр җылы. Көн яктан талгын җил. Атмосфера басымы төркемеш баганасының 766 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 60%. Җирнең магнит кары тыныч. Бүгенгә менә шулар. Исән-имин булыгыз.